Илеш районы Бишкурай авыл советына 5 авыл карай. Бұл төяктің үз тарихы, буаттарға һуҙылған йолалары, ауылды бөтә республикаға һәм илгә лайыҡлы таныткан үҙенсәлекле кешеләре, данлыҡлы шәхестәр бар. Бүгін тормош программаһы Башҡортостандан сыҡҡан берҙән-бер 2 тапҡыр Советтар Союзы геройы Муса Гәрәевтең тыуған төйәгендә. Безнең авылыбызның үзенчәлеге хезмәт сөючән халкында. Хезмәт сөючән халык бездә, тату халык бездә, бердәм халык бездә. Әгәр дә үзең яратып эшләсәң, шул вакыттагында ул теге эшнең авырлыгына түгел, аның рәхәтен дә күрәсең. Ялда итәсең, эшләсәң дә күп чыгыр. Шәһәр тормышыннан бер дә калышмый. Безнең авылны 3 йолдызлы авыл дип әйтәләр. Ише семьяда үстем, 7 балайык без. Эш белән үстек, мин икенче генә балайым. Без яшьлек, балачакны бик күрмәдек, без гел эш белән үтте гомеребез. Безнең авылда тирес сугып ягу барые, тирес сугып, җәй булса, әнкәйләргә уташып, гел хезмәт белән үстем мин. Шуңадырмы, аннан фирмадан таяркалар эштән кайтканда мин кызышадырым, алар атка тезелеп, утырып халатларын киеп кайталар иде. Минем сыер сора барасым килде. Әнкәйләргә каршы килеп мин фирмага эшкә төштем, 8нче классны бетергәчтем. Менә үзем яратып төштем шул фирмага эшкә. Шуннан бирле мин фирмада эшләп калдым. Минем фирмада эшләп, авылда калуымның сәбәбе менә шушы. Шул эшләп үскәнгәдер инде, хезмәт яраткангадыр инде. Минем авылдан читкә китәсем килмәде. Шуннан тормышка чыктым шушы авылга. 6 бала тәрбияләп үстердек, әлхәмдүлилләһи шөкер. Тормыш иптәшем генә иртә китте бу дөньядан. 6 бала белән җәтим калып, алай дөньямны сүрелдермәенчә, әлхәмдүлилләһи шөкер яшәп ятабыз. Илеш районы Бишкурай авылына килеп ингән урында үҙенсәлекле капка бар. Кемде генә каршы алмай да, кемде генә оҙатмай ул. Һәр яклап өлгө булырлык биләмәнең тарихы һәм йөҙө һымаҡ. Безнең авылыбыз 1670 елны төзелгән. Монда 2 кеше килгән. Нөркәй белән Кесәкәй дигән кешеләр. Алар шушы җирне бик яратканнар, ошатканнар. Шуннан алар үзләре белән яңадан 3 кеше алып килгәннәр. Шушы 3 кеше белән 5 кеше булып булар, берләшеп шушы җиргә төпләнеп калганнар. Әкренләп халыкларны җыйнаганнар, тупланганнар. Монда аругына авыл килеп чыккан бит инде. Басулыклар әзерләп авыл барлыкка китергәннәр булар. Ул авыл 3кә бүленгән булган. Коммунар колхозы төзегәннәр. Бишкурай биләмәсендә 5 авыл берләштерә. Бу Бишкурай авылы, бәләкәй Бишкурай килгән, Иләкшәдә һәм Ташишма авыллары. Барлыгы 400-дән артык хуҗалык. Шунда безнең 881 халык яшәй. Төрле милләт халыклары яшәй. Башкорты да бар, татары да, удмурт, чуаш, марилары, урыслары да. Бердәм булып, матур бер семья сымак яшәп ятабыз. Бишкурайда тырыш кешеләр яшәгәнлеге әллә кайдан күҙгә салына. Һәр йорт буялган, ихата куралар төҙөк. Етеш тормышты һәр кем тырыш кулдары, кайнар, йөрәге менән яулай. Коммунар колхозына 56 елны Баев абый Султан улы җитәкчелек итеп эшләй башлаган. 17 яшендә аны сугышка алганнар 42 елны. Әтисе дә исән кайтып өйләрендә очрашканнар. Шуннан Баев абый әзерәк яралары төзәлә төшкәннән соң бригадир булып эшкә урнашкан шушы колхозга. Шуннан бу аңа гына канәгатьләнмәгән, үзенең белемен үстерәсе килеп, Стәрлетамак мәктәбенә укырга кирип, шунда агроном ниен алып кайта инде, һөнәрен алып кайта. Баев абый бик күп нык хезмәт салды, малчылыкта, сарыкчылык, дуңгызчылык, тавыкчылык, бөтенесендә аякка бастырып, бөтен кешене туплап, җыйнап хезмәт иттерде ул Баев абый. Ул кешегә каты да була белде, кешелекле дә була белде. Шушы Баев абый һәр җылны 10-15 кешене җыйнап алып, кара илгә җибәреп, бөтенебезне дә иле итте. Менә мин әле үзем шул Баев абый өендә яшәп ятам дип яшәймен инде. Без ишек шакыган Фәнүс менән Фәрзәнә Фәтхиевтар йортында 3 буын вәкилен сораттык. Борынгы малчылык кәсебенә был гаилә бүген дә тугры калган.
эшләдек балам. Башта 71-нче елны бер үй салып кирдек. Шушы карт белән икәү. Шулай башка чыгып, шуннан шушы үйне салып кирдек. 4 бала үстердек, 4 балам 4 җирдә үй салып кирделәр, авыл җирендә яшәйләр. 2 бала үстерәләр. 10 үстердек, Аллага шөкер. Унысы да эшле. 7 анагым өйләнгән, Аллага шөкер. Барсы да эшле, бар да укыган. Менә 60 ел бергә яшәйбез, Аллага шөкер. Әтиәниләр шушында эшләделәр, шуңа күрә аларны күреп, үзебез дә шушы авылда калдык. Авылда мин сатучы булып эшләдем инде. Эш ул үстердек. Улларым да бөтенесе дә шушы авылдалар. Авыл хуҗалыгында эшләйләр. Мин шушы йортның 3-нче баганы булып чыгам. Шушы Кушанникада укыдым, техникумда. Шуннан кайткачтан монда эш башлап җибәрдек инде. Тиҗия башладым. Шул тиҗияннарда маллар да карыйбыз. Маллар нитәбез инде, сыйыр сыйырлар асрайбыз. 20 савым сыйыры бар. Шуларны савабыз. Сөтен забайтабыз. Сатабыз халыкка. Илдар күпләп мал асрап, халыктан һөт йыеп, май заводына тапшырһа, нефтьсе оператор булып эшләгән Әлмир кустыһы еләк үстереп кәсеп итә. Төп эшеннән тыш, һәркем ниндидер шөгыль менән дөнья бетәйтә. Бәләкәй төпшек малай җиләк үстерә. Былтыр утыртты. Җиләк үстереп сатып, акча эшләде инде. Әле быел тагын зур итәргә җыена инде. Эшләсәң була бөтенләй бердә. Үземнең гаилә эшне инде, даже эшләләр. Бүгенге көнне кыз мәктәптә укый, малай садикта йөри. Безне эшләргә өйрәтеп үстерделәр инде. Алар белән бергә эшләп өйрәнеп үстек. Эшне белгән кеше бу тормышта югалып калмый. Безнең авылыбыз бик матур инде, менә колхозлар бар монда, юллар инде кая барсаң да, маршрутный автобуслар йөреп тора, газлар кергән, сулар кергән. Мәдәният йортлары гүрләп эшләп тора. Яшь балаларыбызга инде, улларыбызга мәктәпләр бар, садиклар. Матур безнең авылыбыз, шуңа күрә шушы авылда улларым да үзебез дә шунда төпләндек инде. Бәхетле яшәү өчен бөтен шартлар да бар. Ул күршеләрем әйбәтләр барсы да, күршеләрем кирип хәлемне белеп торалар, барсы да эштәләр, эшләйләр. Хәзерге яшьтәр кәләш талмай кияүгә лә сыкмай. Кияүгә дә чыкмый. Нинди кәңәш бириләр? Нигә гомерләрем бушка уздыралардыр. Рәхәтләрем дөнья көтмәенчә, мал туарлар асрап, авыл җирендә бер кеше дә үлмәй. Бакча үстерәләр, эшләсеннәр, авылда калсыннар, курыкмасыннар, мал асрасыннар, күвиттереп. Нинди генә заманалар булмаһын, биш курайдары үз асылына тугры калган. Колхоз эше бер касан да һүнмәгән. 1930 елда нигез һалынган коммунар күмәк хуҗалыгы бүген Муса Гәрәев исемен йөритә. Тутырыклы хуҗалыкта 1000 ярымдан ашу карасы бар тукымлы эре мал бар. Эш булгас яшьтәр дә авылдан китергә ашыкмай. Туйдар үткәреп дөнья кыра, балалар үстерә, үз авылында бәхетен таба. Әхмәт Нәгыйм улы Әнис алда җитәкчелек итеп инде. Ул да яшь кигенә башлады. Шуннан сельсовет председатель итеп үзебезнең җирлектә үскән ул да Замир Заһид улын сельсовет итеп куйдылар. Алар бергә тупланып, бергә тарттылар. Бер кеше дә юк чагында, алар үзебезнең тирә авылларда юк чагында газын керттеләр өйләргә. Урамга линиялар сузып, су линияларын керттеләр. Бик күп хезмәтләрен салдылар. Аларның да хезмәте бик зур булды. Безнең биләмәне, безнең авылны 3 йолдызлы авыл дип әйтәләр. Чөнки безнең биләмәдә республикабызның бердән-бер 2 тапкыр Советтар Союзы герое Муса Гайса улы Гәрәев туган һәм социалистик хезмәт герое Илданов Хәләф Гыйлеван улы туган. Алар шушы авылга бар тормышларын, бар язмышларын биреп, шушында эшләделәр. Аларның исемнәрен мәңгеләштерү йөзеннән авылларда исемнәре бирелгән урамнарга Муса Гәрәевнең безнең мәктәп Муса Гәрәев исемендәге СПК колхоз Муса Гәрәев исемендәге и сайлау участогында Муса Гәрәев исемен йөртә. Табигать кануны шулай. Кеше гомере сәскәнеке кебек. Ядын тирәккә ям биргәндәй тоела ла, күп тә үтмәй орлык коеп ергә гыйна. Үдеңдән һоң һинең тормышыңда дәвам итерлек кешеләр калһа, үткәндәр үкенечле түгел. Муса Гәрәевтең тиңһез батырлыгын якташтары бер касан да онытмай. Каһарман герой исемен йөрткән Белмусагы белем һәм тәрбия бирү яһәтеннән күптәр өчен үлгә алырлык. Буның бит йөне юк. Ни хөтте, ни мамыгы,
исеменә тап төшермәккә бөтә көсебезне лә һалабыз. Әле һез күргән әкият ул Тирмәкәй театр коллективының әкияте. Был коллективта укучылар елдан елында шөгыльләнәләр. Һәм ошо әкият менән район конкурсында улар беренче урынды яулап кайттылар. Безнең укучылар Закирова Ильнара, Гареева Лиана Совет Федерациясында үткән всероссийский урок мастер-класс учителя родного языка конкурсында җиңеп чыктылар. Безнең мәктәптә хәзерге көндә музей боевой славы эшләп килә. Наш музей основан в 1972 году. Греев передал все свои личные вещи нашему музею, документы и фотографии. Но когда в 1992 году в деревне Тошишма был открыт дом-музей, то все вещи были переданы туда, а здесь остались стендовые экспозиции. Елдан елында республика конкурсларында, олимпиадаларда уңышлы сыгыш яһайлар. Иң югары нөктәһе булып ошо укучыларыбызның шөгыльләнүенең 2018 елда Гилманов Айнур республикала узгарылган регион ара башкорт теле конкурсын олимпиадаһында беренче урын яулады. Бүгенге көнне һәр укытучы шушы мәктәптә эшләгән өчен 2 тапкыр Советлар Союзы герое исемен йөрткән мәктәптә укыганга, эшләгәнгә без горурланабыз. 1200-гә якын кеше тияк иткән авыл биләмәһендә кинәнеп яшәү өчен бөтә шартлар бар. Медпункттар, авыл һайын 200 магазин, 3 клуб, урта мәктәп һәм балалар баксаһы гөрләп тора. Беребездә бер эш булса, беребезгә беребез ярдәмләшәбез, өмәләр фәләннәр булса инде. Халыкка эш булды, менә ит комбинаты ачылды бит инде бездә, күп кешеләргә анда эш булды инде. Шул яшьләр шушлай күтәреп торганлыктан безнең авылыбыз яшәр дип өметләнәм инде мин, Алла бирсә. Бүген авылдың тоткаһы булып сәмләнеп эшләгән урындагы эшкуарлар да Муса Гәрәев исемендәге мәктәпте тамамлаган. Озын аксы артыннан меңәр сакрымга Сибир тарафтарына артылмаган. Крәстиян фермер хуҗалыгы асып, мал үстереп, ит ризыктарын эшкәртеп, хату менән шөгыльләнәләр. Игенчелектә малчылык бит инде. Шушы тармакны бетермәенчә яшәделәр, һәм яшәйбез дә хәзердә, яшәйләр менә яшьләрдә. Менә алар уже авыл яшьләре язгы кыр эшләренә әзерләнәләр, техникаларын парлайлар. Аннан соң bütün халык бердән булып шушы дәррәү шушы эшкә игенчелеккә бирелделәр, фирмадагылар фирмада. Алар күтәрәләр менә авылның данын. Колхозда за ферма булып эшләдем мин. 3 ел за ферма булып эшләгәч инде, потом инде дальше больше уже дөнҗалар үзгәрә башлады. Инде яңа предпринимательство килеп чыга башлагач инде без инде направление шушы предпринимательство күчәсе килде безнең барыбер. Монда бар возможностьлар да күбрәк, и бар бу кызыграк, интересныйрак инде яңалык безнең өчен. Инде иң башта беренче мәртәбә без магазин ачып бирдек инде. Никадәр авыррак, шул кадәр кызыграк ул. Никадәр авыррак, шул кадәр тәмлерәк була барыбер. Потому что әгәр дә шушы авырлыкларны җиңсәң, аның тәме дә икенчерәк була, күңеллерәк тә. Бу авыр гына түгел, бу эш кызык та. И теге эшне инде үзеңә ошаган эш бу. Менә бу эш бигә үземә бик ошый. Монда инде безнең основной яшьләр бит инде, мондагы хатын-кызлар основном, менә 8 хатын-кыз и бер водитель җегет бар инде. Основной яшьләр шушы авыл кызлары, шушы авыл киленнәре, безнең шушы цехта гына 8 кеше. Шуннан соң инде магазиннарда безнең тагы 5 кешегә и тагы ит магазиннары бар, анда тоже 2 кеше инде. Менә общий где-то 15 кеше без инде. Тырышып дөнья көткәндәргә эш карышмай. Бер туган Айдар, Динар, Артур, Раил Бахмановтар барыһы ла авыл тормышын хайлаган. Бөтәһе лә ата йортынан, уның кәңәшеннән, ярдәменнән башланган. Үзем колхозда водитель булып эшләдем 30 елга якын. Шуннан соң малайлар яңадан эшкуарлык белән эшләй башлагачтан аларга ярдәм итә башладым. Күп итеп мал асарга тырыштык инде электән үк.
80-нче елларда арендаторлар вакыты чыккачтан колхоздан яшь бузаулар алып, 13 штук дуңгыз балалары алып, шундый чакларда карап үстерип, баланы да айтып, бик күп матур эшләргә нитеп кызыксынып, аларны инде балалар яшьтән шунда карап, күреп, шулар белән үстеләр. Без биш малай әтке белән кейнең. Авыр дип авырмай, без бәләкәй чактан әтке белән кейнең шулай үзләре дә малчылык белән шөгыльләнәләр, шуны күреп үстек, алар шундагы булышып, памага әйтеп, үсә бар инде армияларның таш үзебез дә шул елга бастык. Бөтенебез дә авыл җирендә, Илеш районында бөтен эшләй үздертәбез. Мин үзем малчылык белән шөгыльләнәм, һәм җир алдым менә 3нче ел җир белән ашлык чәчеп, ашлык урып, шул мәндә булышам. Саум сыйры минем 30 баш. Аңардан без разделивать итеп сөтләрен сатабыз безнең магазиннарда. Каймак, катык, магазиннар алып бетереп бара, сөтләр җитми, көндәлек бетереп бара. Шанс бар, помощьлар да биреп торалар. Эшләргә желание булса, эшләргә эш бар. Тәвәккәл булырга кирәк. Задача без үзебезгә куйдык инде, именно без менә сыйфатлы продукция, чиста, экологик чиста иттән генә эшләйбез бит инде менә без. Бер химия, бер нәмәкәндә кушмайбыз, анда химический добавкалар, чисто натуральный гына инде. Без монда полуфабрикатлар эшләйбез инде. Пельменнар, манты, голубцы, фрикадельки, кефтилилар, котлетлар, күмеле продукты, колбасалар эшләйбез инде, копченый колбасалар да, вареный колбасалар да. Менә әлеге вакытта менә монда бит инде эшләйбез. Ветчина менә чисто говяжий и куриный ветчина. Күп кеше Себердәгеләр дә бар, авылга кайталар соңнан. Бар, менә алар күпме эшләйләр дә. Но теге Себер белән чагыштырганда инде безнең монда бар чиста воздух инде. Бар сәламәтлек өчен, бар менә күп кеше эшләгәч, бар кайта сәламәтлек бетә дип инде. Ә монда безнең бар совет үзебезнеке без шушында йөргәнбез бит инде. Монда эшләп була. Главное менә желание булсын, тырышлык булсын. Янә бер күренешкә игътибар иттек. Бишкурайдың бөтә социаль усактарында җитәкче булып, ошо авылда туып үскән яшьтәр эшләй. Димәк, янтыягында төпләнеп, гаилә корып, уның киләсәгенә битараф булмаган, авылдаштары матур яшәһен өчен уңайлы шарттар тудырырга һәләтле һәм дәртле яшьтәр бар. Бындай төяктә авылдың киләсәге һич шикһез өметле. Авылыбызның алдыңғы шәхесләре безнең инде әлегә баягы республикабызның донын яклagан 2 тапкыр Советлар Союзы герое Муса Гәрәев, Гилданов Хәләф хезмәт герое. Аннан соң безнең язучыларыбыз бар. Рәшит Фазлыев, Даларис Халиков. Шуннан китап чыгарган кешеләребез дә бар безнең менә Мәсхүд Багаманов, Риза абзый, әле менә үзебезнең шушы авылыбызда үскән, тәрбияләнгән яшь кызыбыз Зөһрә Исламова менә китаплар чыгара. Спорт мастерларыбыз да бар безнең Гилданов Фауил, Фатихов Ләбиб, Фикиев Радик. Шушындай шәхесләребез танып китсәң күпләр алар. Авылдың осрашу, аралашу урыны булган мәдәният йорты Бишкурайга ян биреп әллә кайдан балкып ултыра. Бүген мәдәният усагы бар талаптарга җавап биргән якты һәм котлы бинала урынлашкан. Ошында ук модельле китапхана урын алган. Балалар безгә кем килгән? Незнайка. Незнайка килгән, белмәмеш килгән безгә. Исәнмесез? Мин бер нәрсә дә белмәйм. Нәрсәсен бу сәламәтлек? Сәламәтлекнең төп факторлары: хәрәкәт, дөрес туклану, режим. Безнең китапханәдә 14 меңгә ашу китап саклана. Даими рәвештә китаплар яңартылып тора. Китапханәдә 2 клуб эшләп килә. Балалар өчен Тирмәкәй клубы, хәрби патриотик аманат клубы эшләп килә. Конкурсларда да катнашабыз. Районда үткәрелгән ел китапханәчендә катнашып, җиңү яуладык. Ижадка, йыр биюгә маһир халык яшәй Бишкурайда. Төрле мәдәни саралар үткәрүдә әүдем катнаша. Бигрәк тә агайнәйләр һәр башлангычты хуплап, уны тормышка ашыруга күп көч сала.
Фольклор ансамбль төҙөп, үҙҙәре өсөн сәхнә киемдәре тектереп, ауылдағы һәр мәҙәни сараның уртаһында ҡайнап йәшәй. Себер ҡалаларына киттем. Шуннан анда 25 йыл эшләп ҡайттым нефтяниклар өлкәсендә. Барыбер туған яҡ, туған төйәк үзенә тартып торған бер генә минутта туҡтап тормады дигәндәй. Шуңа шушы туған төйәкләргә яңадан ҡайтып инде 2005 йылда үй салып шушы ауылда хәҙерге көнгә чаклы шушында яшәп ятабыз. Шушы ауылны ташлап китәлмәдем. Кая гына барсам да гел сагына торган идем, җылап кайтып керәдер идем. Шушы авылның бер урамыннан икенче урам башына тормышка чыктым. 3 бала тәрбияләп үстердек. Гомерем буена 32 ел саклык банкында контролер булып эшләдем. Безнең авыл халкы бик уңган, җигәрле халык бит ул. Бер-берсеннән көнләшеп, матур итеп дөнья көтәләр. Шуннан инде гомер буена алар менә күп кеше безнең авылда умартачылык белән шөгыльләнә. Шул умартачылык белән шөгыльләнүне әле булса яшьләребез дәвам итә. Олораклар инде өйрәтәләр белгәннәрен. Кул эше белән шөгыльләнәләр. Менә безнең авылда берничә апа бар, 70 яшьнең үстендә. Алар инде һаман да булса шигү белән шөгыльләнәләр. Мин шушы авыл кызы Түбәништа үстем, югарышка килен булып төштем. Быел 56 ел килен булып төшкәнемә. Биянам белән 38 ел тордым, иптәшем белән 33 ел тордым. Балаларыбыз таралды, тормышлы барса да. Картиналарның һәрберсенең үз тарихы бар. Әкрен генә күңел юаныр өчен һәрбер картинаны нитәм, эшләп бардым. Язгы пейзажны эшләгәч кышкысын эшләсе килде, аларны эшләдем. Авыл урамнарын эшләдем. Аннан соң менә бу 5 атны, минем 5 малаем, бер кызым бар. 5 атны 5 улым дип эшләдем. Шушы атлар күп көчле булсыннар дип, чәчкәләре кызым дип эшләдем. Тарихы шундай. Зиһендәре түәл, хәтердәре шәп Бишкура инәйләренең. Тормыш артык иркәләтмәһәлә, Ходай тарафынан бирелгән бөтә һынауҙарҙы лайыҡлы күтәргән улар. Күңеленә ут тулғанда, йөрәккәе эҙелеп янғанда, ҡулдарына бәйләмен алып, бар шатлыҡтарын, ҡайғы-хәсрәтен йыр-моң менән таратҡан. Миякә районынан килен булып төштем шушы авылга. 35 ел бухгалтер булып эшләдем. Әле пенсияда инде. Пенсияда да менә тик ятмыйбыз. Кул эшләре белән шушы клубта күбрәк йөрибез. Әле 60 яшьтән өстә булсак та, биептә йөрибез әле клубта. Концертларда катнашабыз. Кул эшләрен кышкы көннәрдә инде менә шушындай алмазный картинкалар эшләдем. Бәләкәйдән үк кул эшенә шәлләр бәйләйдер инде. Бөтен нәрсә кирәк балаларга кофталарын да бәйләп кидерттек. Безнең авылның халкы бик уңган, эшче торган халык, авылларны бик нык матурлау өстендә эшләйбез, менә зиратларны матурлап эшләйбез инде. Агачларын, шарларын тазартабыз. Шушында килеп сөйләшеп, менә шулай үй эшләрен эшләп, шулай итеп җәм табабыз инде. Кинәнеп эшләй, яшәй, күңелле итеп ял итә белә 2 тапкыр Советтар Союзы герое, Каһарман батыр, осоусы Муса Гәрәевтең якташтары. Бер-береннән ягымлы карашын, йылы һүҙен йәлләмәй, ярдәменнән айырмай. Бүгенге башкары эште вакытында эшләй, шатлыктарҙы тигеҙ бүлә. Иртәгә һуң булыр дип бүгенге тормоштың ҡәҙерен белә. Донъяның аҫыл тәғлимәтен йәштәргә күндерә.
Безнең авылда бүгенге көндә яшьләр матур итеп өйләр салалар, балалар үстерәләр. Үз бәхетләрен, минем уйлавымча, шушы җирдә тырышып эшләп, үз бәхетен әллә каян эзләмәенчә шушы җирдә яшәсәләр, авылыбызның киләчәге булыр. Авылыбыз тагы да зураяшак, тагы да матурланашак. Авылны төзекләндерүдә bütün авылдашлар бердәм дәррәү дөнья көтәләр бездә. Менә үзегез дә күреп торасыз бит инде, авылларыбыз шундый матур, урамнарыбыз төзек, өйләребез төзек. Шулай булгач, авылыбызның киләчәге яшьләр кулында, яшьләр тырышсын инде.